Фәхретдинова Әлфия Сәмиулла кызы, Ульяновск өлкәсенең мәгарифне үстерү институтының баш белгече. Менә без инде Казан шәһәренә август киңәшмәсенә килдек. Әлеге чара, әлбәттә, министрлык тарафыннан һәр елны оештырыла һәм һәр елны безнең өлкәбездән укытучылар зур делегация булып киләбез. Менә Ульяновск өлкәсендә татар телен саклап калу буенча, үстереп китү буенча шактый гына эшләр башкарыла. Татар теле безнең мәктәпләрдә фән буларак та укытыла. Мәсәлән, Димитровград шәһәрендә безнең 22 нче мәктәп бар Габдулла Тукай исемендә. Анда татар теле атнасына өч сәгать укытыла. Шулай ук безнең районнар бар, Николаевка районында, аннан соң Барыш районында, Карсун районнарында, татар авылларында татар теле фән буларак укытыладыр. Ә инде шәһәр мәктәпләрендә, гомумән, рус телендә укыган балалар өчен татар теле дәрестән тыш чараларда һәм әйтелер внеурочная деятельность дип, шул вакытларда өйрәнелә, түгәрәкләрдә өйрәнелә. Татар телен дәресләрдә өйрәнүдән тыш безнең телне саклап калу өчен класстан тыш бик күп чаралар үткәрелә. Аны әйтеп китсәк, менә безнең өлкәбездә озак еллар яшәп, иҗат иткән инвалид шагыйрь бар иде, Габдин Сабиров. Ул үзе түшәктә ятып, авызына, теш арасына карандаш кыстырып шигырь язарга, рәсем ясарга күренекле, искиткеч шәхес. Менә аның иҗатын тарату буенча дүртенче мәртәбә, дүрт мәртәбә төбәкара укучыларның фәнни-гамәли конференциясен үткәрдек. Менә быел ул әлеге конференциянең географиясе шундый киңәйде, Татарстанның бик күп районнарыннан, Мордовиядән, Самарадан, Саратов өлкәсеннән, Чувашия республикаларыннан бик күп укучылар катнашты. Анардан тыш, Габдулла Тукай иҗатына багышланган, Абдулла Алиш иҗатына багышланган рәсем бәйгеләре үткәреп киләбез. Үзебезнең җирле шагыйрьләребезне дә, әлбәттә, онытмыйбыз, аларның иҗатларына багышланган сәнгать шигырьләрен, шигырьләр сәнгатьле конкурслар үткәрәбез. Һәм шуны әйтергә кирәк, безнең хөкүмәтебез мәгариф Мәгариф һәм тәрбия министрлыгы да безгә ярдәм итәләр. Акчалата бүләкләр тапшырырга да мөмкинлегебез бар. Менә шундый эшләр алып барабыз.